Ушу көндәрдә Морак авылы мәдәният йортында Күгәрсен районы башкортлары курултайының сираттагы утырышы булып узды. Сарала районының төрле авыл биләмәләреннән килгән делегаттар, Өфе кунактары, якташтарыбыз Башкортстан Республикасы хөкүмәте премьер-министрының беренче урынбасары Урал Килсенбаев, Башкортстан телерадиокомпания директоры урынбасары, Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты агзасы Тәнзилә Үлмәтбаева һәм Башкортстан Республикасының дәүләт йыелышы курултай депутаты Рәйел Әбдрахимов катнашты. Мәдәният усагы фойеһында кул эшләре күргәзмәсе оештырылды. Милли бидәүстәр, кием тегү, сәксәк, баурһак пешерү, бала сугу, курай һәм кубыз, яктырткычлар эшләү осталары үз эшләрен күрһәтте. Сарага 100дән артык делегат йыелды. Улар арасында җәмәгать оешмалары вәкилләре, мәгариф, мәдәният һәм башка тармак хезмәткәрләре бар иде. Йыелыш курайсылар башкаруында халкыбызның Урал көйе менән башланып китте. Ултырышты курултай башкарма комитеты рәисе Рөстәм Сәйдбатталов алып барды. Ул һуңгы 2 елда район курултайы тарафынан эшләнгән эшләргә, үткәрелгән сараларга һәм әлеге көндә хәл ителәһе мәсьәләләргә тукталды. Ултырыштың мөһим мәсьәләләре башкарма комитетка агзалар һәм Өфе калаһында үтәсәк 6-нчы Бөтә дөнья башкортлары курултайы съезына делегаттар сайланды. Кунактар да буш килмәгән. Илем, телем, халкын тибянып йөргән шәхесләребезгә мактау кагызлары, рәхмәт хаттары тапшырды. Максаттар куелды, уларга ярашлы эшләрне башкараһы калды.